Ана үрдәк бәбкәләре белән. Син ялгыз үзең барасың. Син көнләшеп аның бәхетеннән. Моңсу гына озатып каласың. Кайда китте синең балаларың? Арыслан күк батыр уллары. Өмет белән һаман күзәтәсең син. Кайтырлар дип киткән юлларын. Былтыр койган алма какларын син. Шикләвекләр җыеп киптереп. Аларга дип һаман саклыйсыңмы? Сагыш белән көтеп, тимереп. Төшләреңдә һаман алар белән. Көндезләрен укып хатларын. Тепкәленгән кәгазь битләренең һәрбер сүзен инде ятладың. Язлар килер чәчәк исе бөркеп, сыерчыклар кире кайтырлар. Яңарырлар шул чак йөрәгеңдәге бер туктаусыз янган кайгылар. Бал кортлары очар, күбәләкләр бер-берсен кушып уйнарлар. Чәчәкләргә күмелеп торсалар да, куандырмас сине тугайлар. Җир тетрәнгән давыл уты бәлки, карлар белән эреп югалар. Дөнья тынып калар. Йөрәкләрдә кавышы хисе кабат кузгалар. Өчесенең берсе кайтмасмы дип, син көтәрсең һаман аларны. Ишек каккан сайын кочакларга хәзерләнеп сөйгән балаңны. Көтмә инде, көтмә изге карчык. Җир куеныңда ята улларың. Чәчәкләргә биреп, илгә булган мәхәббәтле керсез уйларың.